Сез әле безне белмисез. Мин үзем генә беләм. Кеше көлгәндә елыйм мин, кеше еласа көләм. Сез әле мине белмисез. Белми хәтта таш Казан. Бик күпләргә күп нәрсәне белми яшәргә язган. Сез әле безне белмисез, ә мин сезләрне беләм. Бу сәхнә минем язмышым, мин шунда туам, үләм. Сез әле мине белмисез. Мин сезнең өчен яшим. Иҗатым белән сөртәм мин милләтемнең күз яшен. Сез әле мине белмисез, җаным уй белән тулган. Тик белегез, һәрбер татар, һәр башкорт безгә туган. Шаулап, гөрләп, сүнмәс нур булып, шат җыр булып, яшә син җирдә. Туган көнемдә тагын бер теләк. Мәңге яшь бул, мәңге яшь бул, картайма бер дә, картайма бер дә бәйрәм белән. Бик зур рәхмәт, бик күркәм бәйрәм. Сәхибҗамал Волжская безнең татар театрының анасы. Димәк, без килдек үзебезнең туганыбызга, энекәшебезгә. Бик зур рәхмәт, сез, тамашачылар, безнең туганыбызның бәйрәменә килгәнегез өчен. Чөнки безгә ул кадерле. Шул ук вакытта әйтеп китәсем килә, утсыз спектакль була ала. Колонкасыз спектакль була ала, режиссерсыз спектакль була ала, рәссамсыз спектакль була ала. Әмма тамашачысыз, сезсез, тамашачысыз спектакль, театр була алмый. Бер ничек тә була алмый. Шуңа күрә яратыгыз безнең туганыбызны, яклагыз аны һәм һәрвакыт бергә аның белән булыгыз. Без менә шундый барлык Татарстандагы татар театрларыннан котлау сүзләре әзерләдек. Шундый эмблемалары белән бергә бу сезгә, коллективка һәм инде матур, әйбәт, заманча җиһазлар алыр өчен сезгә дә монда күчтәнәч, энекәш. Зур рәхмәтләр сезгә, кадерле, хөрмәтле кунакларыбыз. Ерак араларны якын итеп килгән өчен аерым рәхмәт әйтәбез. Һәм безнең тамашачыларыбыз да дәррәү алкышлый сезне. Оренбур театры сәнгать җитәкчесе Рөстәм Абдуллаев. Татарстан театрлары үзләренең сүзләрен әйттеләр инде, Оренбур театры да берәр сүз әйтсен дип, үземнән бу әйтәм, ничек инде болайга чыгып китеп булмый бит. Ни, Оренбур бит ул татар театрының чишмә башы. Шуңа күрә бөтен театрлар, безнең театрлар, татар театрлары булсын, башка башкорт театрлары булсын, алар барысы да Оренбур иленнән чыккан театрлар. Шуңа күрә без Оренбур театрында булгач, театр булгач, без билгеле башка театрлар белән үзебезнең үзебезнең туганнар туганнар кебек аралашабыз. Без үзебезнең туганнар итеп һәрвакыт саныйбыз. Без гастрольләргә йөргәндә дә Туймазыда да булдык без, монда Уфада да булдык, Казанда да булдык, башка җирләрдә дә булдык. Шуңа күрә Һәрбер театр безнең туган. Ә инде бүгенге театрның, Нур театрының 30 еллык юбилее, безнең дә 30 еллык юбилей булды инде. Вот, шуңа күрә мин нәрсә әйтәсем килә, туганнарча бер нәрсәне әйтәсем килә. Мин, менә әле сүз булды хәзер, вакытында Габдулла Тукай әйткән, Театр яктылыкка, нурга илтә дигән. Менә шуны һәрбер кеше онытмасын иде. Нур театрына юлны онытмагыз, һәрвакыт сукмагы ачык булып торсын. Чын күңелдән котлыйбыз, исәнлек-саулык.